Kişi yaştan tanış oppak başım, мәңгі сүнмәс қойнар йөрәгем, йөрәгеңнең сүнмәс қойнарлыгын 100 грамлап эчеп өйрәндем. Шатлыкны да сиңа салып юдым мин, кайгыны да синдә батырдым. Мин бит сине 40 градуслы саф мөхәббәт белән яраттым. Яратышкан имеш дип сөйлиләр Тахир белән Зөһрә турында. Синең белән минем мөхәббәткә караганда алар йөрүндә. Аякларым атлый алмаса да, күңелем һаман сиңа тартыла. Синең алда мин кичкенә сыман, башым тормый синең яртыңа. Оракым, жаным, синсез күнем караңгы, түнем күңелсез, шунсы жалкы, мин үләрмен, син калырсың, син бит үлемсез. Там бер мескене килә. Моның үзенең күләсарына сүрә береге там ярты төшү кирәк, тартып бара алмый КамАЗдан. Техника ясыларда индамак хәзер. Салам, анаңның урысыңы сигим, Анаңны сигим күкүтәр белә. Скорсың атың анаңны сиги. Яныңны сигим белә. Ай, трактор издевательтер белә. Гандон анаңны сигим. Нейтралка атакан, ятлап бара белә. Анаңны сигим белә. Кушалыкта бер абзыйның кирәк үлеп китә әтәше. Әтәш инде булмагач, тавыклар безнең йомырка сала алмыйлар. Аны барыбыз да беләбез бик яхшы. Бу китә инде базарга, әтәш эзли дә самый здоровыйын сатып ала. Кайта өйгә, тавыклар яна кертеп җибәрә. Бер мәлне теге әтәш тавыкларны таптап бетерә дә, качып үрдәкләр артыннан куа башлый. Үрдәкләрне таптап бетерә дә, күчә казларга. Казлар беткәч, бөтен хайваннарга биләнеп чыга да, кирип китә күршеләрнекенә. Күршеләрнең тавыкларын, әтәшләрен, үрдәкләрен барсына да менеп төшә дә. Шуннан соң күршесе керә дә, Насим Басин дулай. Керәде, булай булмай, синең әтәшең бигрәк звери булды. Бер нәрсә эшләтергә кирәк аны. Ул инде безнең бөтен хайваннарга биләнә башлады. Безнең инде әтәшебез кача башлады. Беренче әйтеп, мин нишләтим? Мин аны алдым 5000 тәңкәгә, 5000 сумга. Миңа жалко дип әйтә. Бер нәрсә жалко түгел. Без үзебездә эксперимент ясаганык. Морозильник катыгасында бер суткага үзе шунда ката да тынычлана дип әйтә. Әтәшне тоталар, морозильник катып куялар. Бер сутка үткәч, ишекне ачып җибәрсәләр, тегендә шыр киргә баткан әтәш басып тора ди. Шунда хуҗасы: "Ничек катып үлмәдең син?" дигәч, әтәш башын күтәрә дә: "Менә син каткан тавыкның ботын аерып кара әле" ди. Анаңны сыбри, монда, блядь. Баш әйләнә башлады бит инде. Ёбаный в рот, нәрсә генә юк монда. Ёп твою мать, нахуй я кодировался, Блядь, сука. Йөрәккә сердце будет жить, да? Ёбаный в рот. Да нәрсә генә юк, Ёбаный в рот, Хуёво стало мне, блядь. Голова кружится, все, не могу нахуй. Пизду, блядь. Нахуй я кодировался. Чё только нету, ёбаный в рот. Ёбаный в рот. Сука. Анаңны сыбрим, блядь, Срочно керек, срочно. Менә нәрсә ясап бергәч. Бу барны яздыңмы? Ага. Поршеньга. Яз поршеньга. Спидометр. Поршеньга спидометр. 220-дән артмасын. Спидометр 220. Тагы кирәк задний мостка. Унжидәге зимний тәрмәс бармы сездә? Юк. Унжидәге вообще. Задний мостка кирәк карбюратор. Ага, име. Нинди машинасы? Шестеркины алган белән басуда үтерергә белән. ВАЗ-2006 маркировка низар карбюраторның. Маркировка карбюратора. Шундай. Ага, стоплык язып куйма. Лики Молли. 10. Классно, 10 на 20. Там сэр заказать понял.
Блок управления карбюраторного двигателя, задний мост, тектолитовые ускорительные, успокоительные фары, воронка для искры, карбоновое покрытие, шель, ультрапомощник, ускоритель искры, противопоказанный. Фу, противопоказанный. Успокоитель искры. Противопоказанный. Хуйня оқысан. И yoz. Bu, может, сенде бардыр дадыр ол? Вкладыш. Карданного. Валы. Yok. Хир. Yoz. Хир? Хир. Ого. Хирого. Сеф Эйбримным. Вкладыш. Карбюраторный Хирого. ВАЗ-2106. И тагармаш yoz. Тагармаш толамын грязевый. Радиус 88. 88. Yok, profilden buraya bitti. Profilden. 88 радиус. Диаметр 414'ke. Нихуя себе шестерку курсана охуеешь. 414 диаметр. И Эйберга кирак силиконовый, силиконовый камера. Силиконовый камера. Все, болды. Сен оқошан? Заказ айтасың. Силиконовый камера. Не мынамда қолдырамын деп тая беремін оланы. Мұны кім көресің мұны ертеге? Дамир abi böyle. Ага, яра. Заказывай цена обязательно, яма? Не меня yazıyor срочно. Давай, Рахмат. Пока. Вот ты молодец. Итак, давай еще раз. Заново поехали, как будто ничего не было. Вырезали, убрали. Поехали. 2 × 2. 3 × 3. 6. 9. Ты что, истерик, что ли? Какой 6? 9. Ладно, это. Идем дальше. Тоже так быстро отвечай. Винни-Пух это свинья или кабан? Быстрей. Винни-Пух или свинья это кабан? Илюр, тебе надо сказать, это свинья или кабан. Винни-Пух это свинья мы или кабан мы? Винни-Пух. Свинья! Не ты свинья! Медведь! Свинья это пятачок! Ты вообще молодец! Ну, конечно, может, Винни-Пух, он в душе и свинья имя. Ну, по паспорту медведь он все-таки. Последний вопрос, ты сейчас убьешь меня, наверное. Тебе, короче, надо сказать 5 раз слово «нию». Вот видишь, на каждый палец, имя «нию». Потом будет вопрос. Попробуем, давай. Нью. Столица Америки. Нью-Йорк. Молодец, Вашингтон. Ты не волнуйся. У тебя вопросы гораздо сложнее. Готова? Да. Тоже как же было честно, как Ильнур, так же быстро отвечай. Поехали. Первый вопрос. Как зовут твоего мужа? Ильнур. Какого цвета дома холодильник? Белый. Что пьет корова? Молоко. Умничка. Воду пьет. Нафиг нужен тот корова, который молоко пьет вообще? Пьет, дает. Щеляк, блядь, нормально воду дает, пьет инда.